Олы Шыңар авыл мәдәният йорты каршында эшләп килүче Мирас ансамбленә 30 ел. Шушы еллар эчендә мираслылар Рәсәйнең төрле төбәкләрендә булырга өлгерделәр. Төрледән-төрле конкурсларда дәрәҗәле исемнәр, бүләкләр алдылар. Шыңар авыл мәдәният йортына олысы кешесе, яше карты бердәм җыелды. Биредә Мирас фольклор ансамбле оешуга 30 ел тулуга багышланган зур кичә башланып китә. Фойега авыл тарихын чагылдырган экспонатлар урнаштырылган. Авыл ие, ак мич, бәйләнгән шәлләр, чиккән сөлгеләр, идек басу җайланмасы. Булар ерак тарихта калса да, безнең өчен иң кадерле әйберләр. Килгән кешеләр иң элек әнә шуларны карап танышты. Шыңар авылы ил күләмендәге зур эшләрне алга этәрүче галимнәре, профессорлары белән горурлана. Авыл халкы җыр биюне үз итә, сәнгатьне ярата. Мәдәният йорты каршында эшләп килүче Мирас ансамбленә 30 ел дәвамында авылның күпме үзешчәне катнашкандыр. Аларны санап бетерә алмассың. Элекеге гореф-гадәтләрне хәзерге буынга тапшыруда армый-талмый хезмәт итә алар. Безнең инде Мирас фольклор коллективы шыннан да бик күптәннән эшләп килә. Мин үзем дә инде мәдәнияттә күптән эшлим. Үземне шушында эшләгәннән бирле инде шушы фольклор коллектив шушында мәдәният йортында эшли инде. Без инде соңгы елларда төрле конкурсларда, фестивальләрдә катнаштык. Менә быел гына бистәшәле дигән бик матур конкурска барып кайттык. Ул инде балык бистәсендә булды, бик матур конкурс. Анда безгә лауреат исеме бирделәр. Аннары инде Шатыртауда җыен дигән шундый фестивальгә бик яратып барабыз без, менә ул Азнакайда үткәрелә. Шулай ук район конкурсларында актив катнашырга тырышабыз инде. Үзебезнең йолаларыбызны, үзебезнең гореф-гадәтләребезне һаман да яшәтәсе килә, һаман да яшәртәсе килә. Шул нисбәттән чыгып, балалар фольклор коллективлары оештырып җибәрдек. Алар эшләп килә, Аллага шөкер, мәдәният йортында. Бүген бирегә Теләче районының Ашы авылыннан Рябушка, Улы Кибәхуҗа авылыннан Аккалфак, Собай авылыннан Гәрәбә, Уют авылыннан Зүбәрҗәт, Шикша авылыннан Зиләйлүк фольклор ансамбльләре, Кырбаштан Нардуган Керәшен фольклор ансамбле килде. Сәхнәгә Шыңар авылы җирлеге башлыгы Алмаз Гарипов күтәрелде. Хәерле кич, хөрмәтле шыңарлар, килгән кунаклар. Менә бүгенге көндә без үзебезнең Мирас ансамбленең 30 еллык кичәсен үткәреп ятабыз. Коллектив бик мотор үзебезнең, Аллага шөкер. Йөргән юлларында гел барып, чыгып киткән җирләреннән бер вакытта да грамотасыз, дипломсыз кайтканнар юк инде. Аларга бик рәхмәтлемен. Аны бит анда олы апайларыбыз безнең, семьялы кешеләр. Хатын-кызның бит аның өендә дә мужигында җайлысы бар, семьясын барлыйсы, малын да туйдыра кирәк. Барыгызга да бик зур рәхмәт, тырышасыз, молодцы. Сезгә алдагы тормышыгызда, семьягызда уңышлар, сәламәтлек телим. Сәхнәгә бер-бер артлы чакырылган кунаклар тамаша кылырга менә. Теләче районының Улы Кибәхуҗа авылыннан килгән Аккалфак ансамбле йөзек салышы уенын күрсәтте. Күршедәге үзе кичкенә, үзе төшкенә булган Уют авылы клубы үзешчәннәре дә килгән бәйрәмгә. Алар йон эрләү, орчык өмәсе юласын күрсәттеләр. Араларында иң өлкән уенчы Фираяпа Гыйлметдиновага 81 яшь. Без монда фольклор дип әйтик инде, борынгы гадәтләрне, гореф-гадәтләрне җан җигерләү нин күрсәтәбез инде. Күренешен күрсәтәбез. Киш утыру инде менә җыелып, ниләргә, яшьләргә
дальнейшем үзебезнең гореф-гадәтләрне җиткерү өчен. Фирай апа, бүген генә килдегезме, әллә шулай сәхнәләрдәге чыгыш ясап? Элек сәхнәләрдә бик йөрдем, бик йөрдем. Аннары аягым сынды дагын, аякларым сынганнан соң күп наркозлар да кичердем, аннары тукталып тордым. Хәзер менә килдем завклуб. Үстери бит мине. Тыңламасам тагы булмый. Алар белән яшәсе, килен белән клубта йөрим инде хәзер. Әйдә дисә барам. Кайт дисә кайтам. Шулай әйтмичә булмый. Шакыргач килдек инде без. Шулай күптән кич утырган күршеләр, туганнар шулай бер рәхәтләнеп утырыйк. Бу эшләү өчен дә түгел менә. Мирасны балаларга өйрәтеп калдырырга кирәк. Мирасыбыз югалмасын. Şerbeyledim, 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 şelim tügerek tügerek, şelim tügerek tüger. Enne giderim, ne giderim, neyimle, enne giderim, ne giderim, neyim. Enne giderim, ne giderim, neyimle, enne giderim, ne giderim, neyim. Aşağı klubu karşında eşlep gülüşe Rябушка ansambli Rusça'da, Tatarşa'da jırladı. Бәйрәмдә балаларны күрүдә бик зур куаныч. Менә нинди оста малайлар җырлап шаккаттырдылар безне. Мирас фольклор коллективына алдағы елларда дағы уңышлар тілейбіз. Гел бергә шулай яшәргә язсын, матур иттереп. Җырлап яшик. Жырлыйлар да, бийләр дә. Әби бабайлардан калган бармак санау уенында күрсәттеләр сабайлылар. Сәхнәгә шыңар яшьләре күтәрелде. Saban dur gaylar sayır
Eydeyiz taban mutka soğuşiğalı. Oya ikemizin mutka kemşirdiğiz. Oya eydeyiz tüverekleri gelin. Oya pişirak buldu pişirak. Efendim ne? Oya. Para pişker. Eyvet pişken bu. Hava şivedir. Oyalı. Bismillahirrahmanirrahim. Eydeyiz oyun oynamalıyız. Hadi olup koyalı. Bizim ortağa basan. Bir revişke uşalıkta bir şey oltamın iki, şunun iki arasından en matırı miniki. Dilere. Yıgra şilek şiya disene, zenger gülmek gigene disene, jimazide şilegin disene, aydarı da sigene disene, oh miliki kızlarının duşası, yavşılarına kimlerini uşası. Шагар мәдәният йортында эшләп килүче Мирас фольклор коллективының аккомпаниаторы булам инде. Көйләр белән тәкъдим итүче бетәргә кирәк. Инде без репертуарга килгәндә безнең репертуарлар бик күп инде ул. Без инде төрле гореф-гадәтләрне, элеккеге ниләрне чыгарабыз инде. Борынгы инде гореф-гадәтләр булган, бөтен шул йолаларны уйнарга тырышабыз, берсендә калдырмыйбыз. Инде бу фольклор коллектив белән күптән эшлибез әйтеп киттеләр. Менә 30 еллык бүген бәйрәме бит инде. Бу коллектив белән бик күп җирләрдә булдык инде без. Мин үзем шат шушы коллектив белән эшләвемә. Чөнки бик күп җирләр туры килде, бик күп Татарстан районнарында, бик күп фестивальләрдә йөрдек. Иң менә күңелгә якыны, күңелгә кереп калганы без 2010 елда республика күләм шушы фольклор коллективлар арасында җиңү яулап безне Венгрияга төрки халыклар фестиваленә юллама берделәр. Анда инде бөтен төрки халыклар далага җыелып, бөтенесе үзләренең йолаларын күрсәтеп, безгә анда бик шады, безне анда бик әйбәтләп кунак итеп, без анда ялда иттек, бәйрәм дә иттек. Һәм 10 көн буе без шунда корылайда булдык. Безнең анда бик күңелсез булып кайттык инде. Шикша улынан килгән Зиләйлүк фольклор ансамбле мираслыларны җырлап, бейеп тәбрикләде.
Әнә шулай шаулап гөрләп киң җәмәгатьчелек белән үтте Мирас фольклор ансамбленең 30 еллык юбилей кичәсе. Алга таба да зур уңышлар телик үзләренә.